Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ания Гыйбадуллина. Бүгінгі шығарылышта. Юлда уңайлыклар арта. Казан аэропорты янында юлларны кеңейтеләр, транспорт бурылышы бөҗрасын ясыйлар. Язгы сынау кырыс һава торышы шартларында шәшү кайчан тамамланыр? Рәсемнәр тормыш көзгесе балалар рәсем ясый республика конкурсының 2нче этабы башланды. Авылга ярдәм итү буенча быелга планлаштырылган барлык программаларны гамәлгә ашыру дәвам итә. Бу хакта Мөслимдә авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру буенча зона киңәшмәсендә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белдерде. Шунда ук агробизнеста хуҗалык итүнең кече формаларының мөмкинлекләре һәм көнбатыш санкциясе басымы шартларында эшне оештыру турында фикер алыштылар. Фермерларга федераль һәм республика ярдәме күрсәтелә. Республиканың көньяк-көнчыгыш районнары, җирле үзидарә җитәкчеләре, крестьян-фермер хуҗалыклары вәкилләре катнашында йомгаклау зона киңәшмәсе иртәгә 26 майда Чирмешән районында уза. Узган атнаның төп вакыйгасы Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу тантаналары булды. Шушы һәм башка мөһим вакыйгалар турында парламент хәбәрләрендә сүзне коллегам Алия Галиуллинга бирәм. Иктисади кыйынлыкларга карамастан Татарстан агросәнәгать комплексына бюджет ярдәмен 8%-ка арттыру турында карар кабул ителде. Бу дистәләгән миллион сум. Бу хакта Кукмарада авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру буенча зона форумында Фәрит Мөхәммәтшин белдерде. Республиканың 11 төньяк районының муниципалитет һәм авыл җирлекләре башлыклары Кукмара тәҗрибәсе белән танышты. Агробизнесны үстерүгә грантлар, субсидиялар алу мөмкинлекләре турында фикер алышты. Кукмара районының монокорм авыл хуҗалыгы кооперативының эш принцибын республика агросәнәгать комплексында яңа үрнәк дип атыйлар. Баланслы азык җитештерүдән тыш эшмәкәрләр авыл сыерларын карап тотуга алалар, сөт җитештереп тапшыралар. Дивидендларның бер өлеше савым сыерлары хуҗаларына бара, барысына да отышлы. Эшне дөрес оештырганда комплекс 3 ел эчендә үзен аклый. Фәрит Мөхәммәтшинга һәм Марат Җаббаровка тармактагы казанышларны күрсәттеләр. Сөт әзерләү өчен мини-агрегатлар, яшелчәлек продуктлары, осталар эшләнмәләре, кечкенә генә Кукмара металл цехы җирле сәнәгать резиденты 2 ел инде импортны алыштыру программасы буенча эшли. Станокларда чит ил аналогларын алыштырып, авыл хуҗалыгы агрегатлары өчен теләсә нинди детальләр җитештерергә мөмкин. Хәзерге шартларда азык-төлек куркынычсызлыгы мәсьәләләре стратегик әһәмияткә ия. Хуҗалык итүнең кече формалары узган ел агросәнәгать продукциясенең яртысыннан артыгы җитештерелде. Бу дәүләт ярдәме нәтиҗәсендә оештырыла. На сельских территориях мы имеем потенциал не только сохранения сельхозпроизводства, но и его роста. И это несмотря на снижение сельского населения в целом по республике на 13 тысяч человек за последние 5 лет. Поэтому необходимо вовлечь в активную хозяйственную деятельность каждого сельчанина, создавая качественные условия труда, социально-бытовые условия, популяризация сельского образа жизни для привлечения людей в сельхозбизнес. Республика элекке чәүк сөт сау буенча илдә алда бара, бәрәңге буенча 2нче, төрле һәм кош ите җитештерү буенча 6нчы урыннарда тора. Фәрит Мөхәммәтшин район һәм авыл җирлекләре башлыкларына, фермерларга һәм инвесторларга кече формаларга дәүләт ярдәме турында тагын бер кат искә төшерде. Бу 2 миллиард сумнан артык. Мондый ярдәмнән активрак файдаланырга кирәк. Төрле яктан мөмкинлекләрне күрсәттек. Үзебезнең борчыган әйберләрне җиткердек, чәйнәп бирдек, йотасы гына калды. Инде аны да эшләй алмасалар, без бик борчылырбыз дип уйлыйм. Ел азагында, нәтиҗә ясаганда бу эшләр безгә уңышлар. Иң уңышлы фермерлар иң яхшы авыл җирлекләре акчалата премиялар һәм бүләкләр алды. Башта семинарда катнашучылар үз хезмәттәшләре белән тәҗрибә уртаклашу өчен хуҗалыкларда булды. Пленар өлештә түгәрәк өстәл утырышлары узды. Ярдәм чараларының нәтиҗәлелеге кулланучылар кооперативларын булдыру һәм авылны социаль үстерү программасы аша авылда яшәү рәвешен тәэмин итү мөмкинлеге турында фикер алыштылар. Шундый мисалларның берсен Вахитов авылында күрсәттеләр. Шулай ук мәктәп, балалар бакчасы, мәдәният йорты, барлык мөһим социаль объектлар һәм яңа яр буеннан төзекләндерелгән территория
теорияда бар. Заманча авыл җирлеге шундый булырга тиеш. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Быйыл Нәүрүз халыкара театраль билим бирү форумында катнашу өчен взнос сорала. Ләкин бу катнашырга теләүчеләр санын киметмәгән. 7-нче мәртәбә үткәрелүче форум үсә бара. Географиясе дә катнашучылар да арта. Саннар буенча гына да форум зур. 32 педагог, 11 секция, 258 катнашучы. 67 кеше онлайн катнаша. Бу инде фестивальгә кызыксынуның зур булуын күрсәтә. Иң популяр секция менеджмент. Театр ул бүгенге көндә спектакль генә түгел, оештыру технологиясе дә. Форумның бюджеты 9 миллион сум. Бу бюджетны җыярга Татарстан Республикасы мәдәният министры, Татарстан Республикасы президенты гранты, шулай ук Татарстан Республикасы социаль яклау министрлыгы гранты ярдәм итә. Казанда Нәүрүз халыкара театраль билим бирү форумы 6 июньнән 12 июньгә кадәр уза. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Зөлфәт истәлегенә мемориаль такта ачу тантанасы булды. Тулырак алдагы язмада. Күренекле шагыйрь Зөлфәт Госман улы Маликов 1947 елның 3 гыйнварында Татарстанның Мөслим районы Яңа Сәйт авылында колхозчы гаиләсендә туа. 1965-69 елларда Казан дәүләт университетының татар филологиясе бүлегендә югары белем ала. Монда ук яңа дуслар таба һәм киләчәктә бергә иҗат итәләр. Яшьләр журналы сорап инде бик күп мөрәҗәгатьләр булган иде. КПСС үзәк комитетына да әллә кемдәргә, әмма ләкин яшьләр өчен журнал ачылмаган иде. Без шуңа күрә мөрәҗәгать яздык. Ул мөрәҗәгатьне кулдан язып, ул вакытта машинкаларыбыз юк. 200-300 дәнә иш әйттек һәм аны корылтай барган вакытта Камал театрының Горький урамындагы бинасында балконнан Зөлфәт бер яктан, мин бер яктан халыкны чәчеп җибәрдек һәм аның тәэсире булгандыр дип уйлыйм. Һәм берничә елдан соң Идел журналы дөньяга килде. Язучы үлми, ул әсәрләре аша яшәвен дәвам итә. 10 мең еллык моңлы көйдер ул. Шәхес буларак бик кызыклы иде. Төрле кызыклы комитләр, мәгънәле комитләр уйлап чыгара иде. Һәм һәр нәрсәгә бик кызык итеп, бик оригинал итеп үзенең фикерен белдерә торган иде. Дивардагы рәсемен тактасын күрдем һәм барыбер берничә мәртәбә әйләнеп карадым. Зөлфәт үзе юк микән дибеме? Мин аны һаман исән шигырьләре кебек име, исән җанлы дип хис иттем. Зөлфәт Маликовның күп кенә лирик шигырьләре музыкага салынган. Хәзер инде Татарстанның күренекле шагыйре 19 ел дәвамында яшәгән Татарстан урамы 7-нче йортта аның истәлегенә мемориаль такта да бар. Искәндәр Гыймалдинов, Ленар Гизатуллин, Татарстан яулыклары. Татарстанда күчемсез милекне рәсмиләштерү вакыты кыскартылды. Законнардагы яңа төзәтмәләр үз көченә керде. Хәзер документларны республика күп функциялы үзәге офисларына җибәреп, торак йортлар, бакча, җир участоклары, гаражлар 7 көн эчендә түгел, 5 көн эчендә рәсмиләштерелергә тиеш. Бу исәпкә алуның барлык төрләренә дә кагыла. Татарстанда торак тапшыру буенча план 49%-ка үтәлгән. Әлеге саннарны республика төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгы вәкилләре китерде. Быел республикада барлыгы 2 миллион 755 мең квадрат метр торак төзергә планлаштыралар. Ведомствода билгеләп үтүләренчә, темплар начар түгел, барлык эшләр дә график буенча бара. Калган 7 айда объектлар планлы рәвештә тапшырылыр дип көтелә. Республикада социаль ипотека буенча да төзелеш уңышлы дәвам итә. Казан аэропорты янында юлларны киңәйтәләр, транспорт борылышы бөҗрасын ясыйлар. Борылыш эстакадасында эшләр 70%-ка үтәлгән инде. Җирасты җәяүләр кичүендә диварларны тышылар. Төзелештә заманча инновацион технологияләр, үзебездә эшләп чыгарылган материаллар кулланыла. Аэропорт янындагы юл эстакадасын гамәлдәге трасса өстендә төзиләр. Өстәвенә транспорт йөрү өчен билгеләнгән юлны да киңәйтәләр. 2 транспорт полосасы бар иде инде. Барлыгы 4 була. Барлык эшләр транспорт хәрәкәтен туктатмыйча алып барыла. Бу участокта гына түгел, реконструкцияның барлык участогы аэропорттан алып Казан-Оренбург автоюлына кадәр. Проект буенча 6 чакрымлы киселештә 2 транспорт шишелеше була. Бер борылыш юлның озынлыгы 245 метрга якын. Выполнено устройство опор. Төрәкләр, монолит пролет корылмасы куелды. Асфальт бетон өстәге яктырту һәм төзекләндерү эшләре башкарылды. 2 баскычтан төшү юлларын урнаштыру, тимер бетон конструкцияләрен буяу бурычы тора.
Төзелеш материалларының күбесе үзебезнеке. Чит ил комплектлау җайланмалары белән дә проблема юк. Мы стоим на разворотной эстакаде, здесь 715 тонн металла, завод имени Горького. Без хәзер борылыш эстакадасында торабыз. 715 тонна металлга Горький исемендәге завод безнең заказны үтәде. Турдан-туры монда җыюда, монтажлауда булышты. Деформацион җүләрне, терәк частьләрен ярты ел дәвамында Кытайдан кайтарттык. Алдан сатып алынганлыктан төзелеш вакытына бу берничек тә йогынты ясамады. Проект инновацион яңа технологиялар конструкцияларны җыйганда кулланыла. Материалларга аерым игътибар бирелә. Алар коррозиягә бирешмәскә, юллар максималь йөкләнешкә түзәргә тиеш. Җир асты өлеше күчеш баскычлары әзер, плита белән ташлыйлар. Аннан соң пыяла куела. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә уңайлыклар булдырыла. Объектны тулысынча август ахырына, билгеләнгән вакыттан алданрак тапшырырга җыеналар. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Туфракка төшкән кырау игеннәр чәчелгән мәйданнарга зыян салды. Соңгы көннәрдә яңгырлар нормадан күпкә артык яву сәбәпле чәчүдә дә игенчеләр кыенлыкларга очрады. Чәчү агрегаты чираттагы әйләнешне ясый. Эшнең барышын спутниктан тракторчы, шулай ук иң таләпчән игенче Михаил Рычагов күзәтә. Вот ложки, чтобы крутились, картошка. Бу агрофирмада чәчү ахырына якынлаша. Бөртекләр чәчеп бетерелгән диярлек. Яшелчә, бәрәңге, чөгендер кәбестә генә калган. Кайбер үсентеләрне төнлә кырау суккан. Болезнь отражается на растении, и мы вот обильно поливаем. Кырау үсемлекләргә тискәре йогынты ясады. Без күп итеп су сиптек. Чөнки бу су булганда үсемлекләр җиңелрәк кичерә. Киләсе көннәрдә кырау булмас, игеннәр яхшы үсеп китәр дип өметләнәбез. Май катлаулы булды. Бер яктан салкын, туфракта температура 5 градуска кадәр төште. Ә бәрәңгене 10 градуста утыртырга була. Икенче яктан бик дымлы, басуда эшләү мөмкин түгел иде. Температуры, которую мы наблюдаем сейчас, не было в... Хәзер без күзәткән һава торышы Казанда 2000 елдан, ягъни 20 елдан артык явым-төшемнәр буенча булмады. Хәзерге вакытта бездә ай ярымлык явым-төшем нормасы яуды. Әле май ае тәмамланган бит. Синоптиклар фаразларына караганда, ай ахырында һава җылына, республика кырларында ниһаять иссе булачак. Идем с опозданием, конечно, в текущем году где-то на 2 недели. Быелгы яз узган елгы белән чагыштырганда 2 атна ярымга соңгы калып килде. Бу тоткарлыклар тудырды. Көзгә нинди уңыш өлгерер дип фаразларга иртәрәк. Ә синоптиклар фаразы буенча, җәй көне һава торышы климатик нормага якын, көз җылы һәм дәвамлы булыр дип көтелә. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Сәламәтлек саклауның беренче звеносын заманчалаштыруга 2 миллиард ярым сумга якын акча бүлеп бирелгән. Бу хакта брифингта республиканың сәламәтлек саклау министры Марат Садыков хәбәр итте. 34 яңа объект төзү, 15-не ремонтлау, шулай ук 17 берәмлек транспорт сатып алу планлаштырыла. Акчаның бер өлешен медицина учреждениеләрендә җиһазларны яңартуга юнәлдерәләр. Бер ел эчендә 65 сәламәтлек саклау объектын төзү һәм ремонтлау каралган. Татарстанның 26 районында 29 фельдшер-акушерлык пункты, 2 поликлиника, 2 табиб амбулаториясы барлыкка килә. Татарстанның атказанган табибы микрохирургия бүлеге мөдире таналган хирург Гүзәл Анисимова бүген гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Ул 30 елдан артык гомерен күз авыруларын даулауга багышлаган. Күзләргә катлаулы операцияләр ясап, никадәр кешегә якты дөньяны күрү бәхетен бүләк иткән. Может немножко покалывать, это нормально. Швы будем снимать через 10 дней. Хорошо? Әле берничә көн элек кенә күрү сәләтен югалткан кеше бүген дөньяга яңача карый. Юрий Кисов авыр операция кичергән. Уң күзе урынында протез, сул күзендә глаукома, катаракта була. Катлаулы операциягә тәҗрибәле табиблар гына алына. Һәр операция үзенә күрә бер мөгҗиза. Аны ювелир хезмәтенә тиңлиләр. Операцияны микрохирургия бүлеге мөдире Гүзәл Анисимова ясый. Офтальмохирургиядә 32 еллык эш тәҗрибәсе бар. Студент чагында практика вакытында ул офтальмологларның гаҗәеп осталыгын күреп соклана. Киләчәктә үз эшчәнлеген күз хирургиясенә багышларга сүз бирә. Мы тогда дежурили, ординаторы, и девочка, это была тогда девочка, она попала ко мне с травмой. Мин ординатор чагында яңа елны каршылау алдыннан без кизү тордык. Бер кыз күз травмасы белән килде. Миңа ашыгыч операция ясарга туры килде. Шуннан күзләрен гел тикшереп тордым.
Оның эш көне иртәнге сәгать 7-дә башлана. Пациентларны карый, яңа килүчеләргә консультация бирә, берничә сәгате операция бүлмәсендә уза. Иртә дигәндә эшен кичке 7-дә тәмамлый. Буш вакытында бәйләр ярата. Беренчедән күңелен тынычландырса, икенчедән микрохирург эшендә вакмоториканы үстерү бик мөһим. Прекрасный специалист. Без аның белән күптәннән бергә эшлибез. Бик тырыш оста белгеч, менә дигән хирург. Ул блефаропластиканы аеруча яратып башкара. Амансы күрәде. Гүзәл Анисованың һөнәри сыйфатларыннан тыш, пациентлар аның җылы карашын, тынычландыручы ягымлы тавышын да бәялиләр. Без пациентның күрү сәләтен югалту куркынышы булуын беләбез. Шуның өчен операция ясарга кирәклеген аңлатабыз. Еш кына безгә нечкә психолог та булырга туры килә. Шуңа гелистә тотабыз. Ул көн сайын кешеләргә тормышның якты төсләрен күрү мөмкинлеген бирә. Һәр операцияннан соң зур изге эш эшләүенә канәгатьләнеп, күңеле тынычланып кала. Гиппократ антын биргән чын табиб башкача булдыра да алмый. Фарис Мөхәммәтов, Ильюра Фәйзуллина, Владимир Ярков, Татарстан яңалыклары. Балалар рәсем ясый республика конкурсының икенче этабы башланды. Быел иҗат ярышының төп темалары Россия халыкларының мәдәни мирасы елы, Татарстанда цифрлаштыру елы, куркынычсыз юллар һәм мин үз ватаным патриоты. Конкурсны Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Мәгариф һәм фән министрлыгы, Бердәм Россия партиясе, ЮХИДИ һәм Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе уздыра. Проектта һәр яшь рәссам катнаша ала. Беренче сәнгать мәктәбе укучылары үз рәсемнәрендә Татарстан тарихын сүрәтли. Өстәлләрдә милли киемнән курчаклар, рәсемнәрдә татар әкиятләре геройлары. Мәдәни мирас яшь рәссамнарның әсәрләрендә чагылыш таба. Здесь изображена я и мои подруги. Смотрим на историю, и здесь сувениры татарские. Балалар рәсем ясый конкурсына ясалган картиналар энәсеннән җебенә кадәр уйланылган. Традицион милли бизәкләр, хатын-кызлар киемнәре, Айгөл Нәҗипованың хәтта традицион ашлары да бар. Нужно изучить в первую очередь, чтобы потом правильно изобразить как раз-таки национальное достояние. Яшь булуларына карамастан, балаларның мәдәниятны өйрәнүдә тәҗрибәсе зур. Педагоглар белән бергә Хазинә дигән татар гореф-гадәтләре турында китап бастырганнар. Укучыларның рәсемнәре иллюстрацияләнгән. Знакомство с национальной культурой для детей – это очень важный момент. Балалар өчен милли мәдәният белән танышу бик мөһим юнәлеш. Бу әкиятләрдә дә, традицион бәйрәмнәрдә дә аларга кызыклы булырга тиеш. Без аларга төрле милли бәйрәмнәр турында сөйлибез. Күрше беренче сыйныфта да эш кызу. Яшь рәссамнарның бурычы бала чак тарихын, яраткан уеннарын искә төшерү. Барысы да уеннар белән мауга. Камилә Гыймадиеваның яраткан уены шахмат. Это очень развивающая игра. Мне кажется, многим интересно в нее играть. Тиздән бу эшләр балалар рәсем ясый конкурсына җибәрелә. Аларның иң яхшыларын танылган рәссамнар, парламентарийлар, иҗтимагый оешмалар вәкилләре сайлап ала. Финал һәм конкурста җиңүчеләрне бүләкләү гадәттәгечә Россия көне алдыннан уздырыла. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан мәктәпләрендә 50,405 чыгарылыш сыйныф укучысы өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Әмма алар арасында Тәтеш районының Кошки Новотимбаева укучылары юк. Ни өчен икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белә. 150 еллык тарихы булган мәктәптә соңгы кыңгырау чыңлый. Дөрес, бәйрәмгә җыелган укучылар өчен ул уку елын тәмамлаганлыгын аңлата. Чөнки бу ел мәктәптә чыгарылыш сыйныфы юк. Аның да бер уңай ягы бар. Укучылар кимеми. Әле бер укучыга ортада дип белдерде мәктәп директоры. Перен паян уя. Безнең мәктәптә бүген зур бәйрәм. Балаларыбыз бик әйбәтләр. Уку буенча да, башка проектларда да катнашып, югары күрсәткечләргә ирештеләр. Ял итеп, яңа көч җыеп, яңадан мәктәпкә килүләрен көтеп калабыз. Тарихи мәктәпкә Чуаш халкының бөек мәгърифәтчесе Иван Яковлев нигез салган. Тумышы белән дә ул шушы авылдан. Шуңа да укучылар күптәнге гадәт буенча Иван Яковлев һәйкәленә чәчәкләр сала. Кошки Новотимбаева мәктәбе укучыларын чыгарылыш кичәсе бәйрәме белән район, җирле хакимият вәкилләре дә котлады. Яхшы укучыларга мактау грамоталары тапшырылды. Соңгы кыңгырау укучы һәм укытучылар гына түгел, әти-әниләр өчен дә истәлекле көн. Балалар уңышка ирешүдә һичшиксез укытучы һәм әти-әни өлеше дә зур.
Балалар аларга рәхмәтләрен әнә шулай җиткерде. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, махсус Тәтеш районыннан. Эшләгән кешегә бар да бар. Әнә шулай дип буада гомер итүче күптән түгел 90 яшын тутырган Наҗия Габетдинова. Сугыш чоры баласы гомер юлы сикәлтеләрсез җиңел генә үтмәгән. Авырлыклар алдында сынмый сыгылмый, бүгенге көндә яшь буын өчен батырлык һәм сабырлык өлгесе булып яши белә ул. Киләсе сюжетыбыз юбиляр турында. 90 яшь Наҗия апабызга бүген тулды. Наҗия апа тумышы белән Яңа Чәчкап авылыннан эш инесе өчен кайгыртучан апа була ул. Әтиләре сугышта һәлак була. Фронттан нибары 2 хаты гына килә. Әниләре гомере буе колхоз фермасында эшли. Өйдәге эшләр Наҗия өстендә була. Бу җагабыз эчбук кирпиче бирәни. Иштән артык бирмәй. Шуны җагабыз да дибелә. Түәбез дә идәнгә сибеп, идәнне кыртсы беләбез дә дибелә. Җуа белмибез. Үскәч Наҗия әнисе юлыннан китә, фермага эшкә урнаша. Аннары шәһәргә күчеп, җәмәгать туклануы сәүдә өлкәсендә эшли. Күптән пенсиядә булса да, эшли алуны бәхет дип саный ул. Алучы юк, кемдә барыр имешкә. Алмыйлар. Синнән ни килгән диләр. Үзе җатканча 17 яшендәге кызларны бәреп чыгам, әле эшлим, алмыйлар. Бүген инде энеләре исән түгел. Мин аларның гомерендә яшимдер инде ди әби. Ирен дә иртә җирди. 2 ул таба. Инде бүгенгесе көндә оныклары буй җиткән. Алар әбиләренең тормыш сөючәнлегенә сокланып туя алмай. Минем әбием бик тырыш кеше. Ул тормышында төрле авыр хезмәтләр күргән. Вот шул настайтим. Әби минем күңелле кеше ул. Бик дөрес кеше. Наҗия Габетдин кызын күркәм бәйрәме 90 яшьлек юбилее белән котларга туганнары һәм якыннары җыелды. Матур котлау сүзләре чын күңелдән әйтелгән теләкләр яңгырады. Яни ул бер кемне дә әрләми дә, кемнәр ни авырса даруда эчми, именне жатса гына даруны кабал ул. Былай ул зрәгә генә дару капмый ул. Анага кирәкми. Потому что мин аны уйлыйм, значит ул дөрес эшли. Шуңа күрә Ходай Тәгаләнега исәнлек бирә. Без инде үзебез менә бишәвиек, аны тип ятайчы, Алла туж бишәвиек. Монда бит хәзергә ул җиргә юллар бар. Кайтырак китәргә юл юк. Безнең инде газ сабылып торды. Кайсы Казанга китә, кайсы башка киткән бу нишкәләр поездга китәргә кирәк. Анда бар кунабыз да, анда бар калганда кунар, анда китә поездга чыга. Иде кайтыра телефон китә, кайтыр вакытта кайта, кайтыра билет, тагын алар кырып кунадыр инде. Менә безнең газ сабылып торды араннары. Анда инде кибет тәшәгәчтен biraz indirdi, orada bir tane aşağıda şu epibreyt var ya, katık var. Biraz indik gibi tazıkları da aşırısı kirette, tazıkları aşırısı kirette. Biz kanikolda kitedik, ana konak kitedik, ana gibi tazıkları aşağı koyduğunu yandan. Bizden bilemene 33 yıl birge katışıp yaşıyoruz, nice yıl birge yaşladık. O indi, onun sözü, salatoy, altın. Anaga söz etsen de uylap tıra, o senin sözüne birgine cevap edip. Ulan şu anada söz çıkmayı. O sırrını tırta, o kengeşletçe, ana bilen söylersen mi, işlerini taratılıp gelir. Кремльдән Наҗия Габетдиновага котлау открыткасын шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Рафис Галәүетдинов тапшырды. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.